Her vaxtdagı büyük tatar tilində isənmisiz deb dəşəm sizə min Gülnaz Səfərova. Bu adlanın ən populyar jırçıların birləşdirib turuşu muzikal qoyma hit paradı. 15 populyar jırçı turunda hazır barısında söyleyeyim sizə. Barısında dibində bugünkü hit paradının teması şit illər, жылы dengizlər. Tatar estradasının səyahət etü geografiyasını birgələb bilgilik. Hit paradını Leysen Gimayevadan başlayırız. Leysen bile Bulat'ını bir ayrılgısız par etip göz alına getirsek de onlarının birisinden başka birisi yol etkenleri var. Bir yılını Leysen Gimayeva balaların, duz kızların alıp Türkiye'ye barıp qaytqan bulsa, uzgan yılını Bulat duz yigitleri bilen Elbrus dağlarında yol etip qaytdı. Birge bir naq özleri kilişkençe. Hazırında Beyramov bilen Gimayeva balaların kaldırıp, ikevden ikevgine qaydır barıp, yol etip qaytı turunda xiyallana. Marşrutları əliga bilgisiz. Şuna göre biz bilgili eybirlerge toxtalıyıq. Yani Leysen Gimayeva'nın hit paraddağı jırına. Süyülü yazmışım deyip jırlar ol hit paradının 15. pozisiyasında. Süyünün nurlasın, tatlısın, jılısın, tik senin koynunda tatıdır. Tırmışım tügerek, min anda kübelek, sin şeşkem gülümden altına. Dinine sarılam, sağıştan arınam, ışığım eğirme buranda, yanadır yaldırak, günden gün yaktırak, mehabbet yıldızım sin bargan. Duyamın yanımda teregin, köngülden uyulmaz, canımdan juyulmaz, köklerinin sin alıp bulegin. Bar etken barımsin, ömürlük yarımsin, tabılgan
yazmışım Söyle yazmışım Татар эстрадасында оригинал стильдә җырлап килүче Ринат Гыйльфановның кайда гына булганы юк. Төркия, Мисыр, Берләшкән Гарәп Әмирлекләре, Һиндстан, Таиланд, Вьетнам һәм башка бик күп илләрдә сәяхәт итеп кайткан кеше ул. Быел исә Ринатның планнарында Америка Кушма Штатлары, Канадага барып кайту һәм хаҗ кылу. Ринатка без уңышлар теләп хит-парадның 14нче позициясен тапшырыйк. Yıldızlar şağılıp oynayırlar Piyalada siyem diyen sözün Erni bir yılı tama Yaşlar yuva hıyal Hislerini seni yılama oh. Seni yılama oh. Yalnız yazdı dünde Seni yılama oh. Yalnız yazdı dünde Yalnız dünde Yazdı hisler oynayıp dünge uta Tiksinine uyda tulgan gözler Taş yürekni azap zorluk bilen Göre almayım diyen yazı bizi Terezeni seni yılama oh. Seni yılama oh. Yalnız yazdı dünde Seni yılama oh. Yalnız yazdı dünde Yalnız dünde Ömür boyu balkıp bulmuyorlar Sune bağlı senin işin ağır Teres kran dik zor boşluk aşağı Ufuklarga taba Ümitlerini ise Soңғы қараш Seni yılama oh. Seni yılama oh. Seni yılama oh. Seni yılama oh. Yalnız yazdı dünde Seni yılama oh. Yalnız yazdı dünde Yalnız dünde Эльмира Нәғимова исемле җырчы кызыбыз да сәяхәт итәргә ярата. Ләкин Россия Татарстан буйлап кына. Ул әлбәттә чит илләргә дә барыр иде. Ләкин аның ире, шулай ук җырчы Руслан Кериметдинов кына самолетта очарга курка икән. Шуңа күрә әлеге җырлы гаилә кайдыр поезд белән барып җитәрлек чит илгә генә барып кайтырга тели. Андый илләр күп ул. Финляндия, Прага, Будапешт мәсәлән. Руслан, Эльмира, бәлки сез
поезд белән Кытайга, Пекинга хәтле барып кайтырсыз. Әлеге сәяхәт нибары 156 сәгать вакытны алачак. Руслан белән Эльмира уйлый торсын, ә без Эльмираның хит-парадтагы җырына күчик. 13-нче позиция. Жаның белән иркәм, үзең сиздең икән, күңелемә ышкыны салганым. Сөю шак янна, күзләремә кара, алар сөйләр сиңа калганым. Сөям сине генә, син бит миңа җирдә бердән бер. Бәхет юраулары, хыял утраулары, минем өчен синдә генәдер. Ярат мине, биклә күңелеңне, арабызга ятылар кермәсен. Һәрбер мизгелдә дә безнең күңелләрдә сөю чагыбыз дөрләсен. Гашык булам сиңа, Ходай бәхетен күпесенмәсен. Һәрбер мизгелдә дә безнең күңелләрдә сөю чагыбыз дөрләсен. Сөям сине генә, син бит миңа җирдә бердән бер. Бәхет юраулары, хыял утраулары, минем өчен синдә генәдер. 12-нче урында Азалия Зиннәт. Азалия өчен идеаль ял сыйфатлы, комфортлы һәм яраткан якын кешеләренең янында булуы икән. Барлык яллар һәм чит илләр арасыннан Азалия Грецияны искә ала. Ул анда кайчандыр әти-әниләре белән ял иткән булган. Инде Азалияның ялыннан җырына күчик. 12-нче урын. Сагынган чагымда хатларыңны алам, кабат-кабат укып юанам. Айрылыш сагышын бераз басып торсын, жан җылысы бер ки хатыннан. Йөрәктән йөрәккә күперләр тезелә, онытыла ерак аралар. Алышы сәгатен якын әйтеп төселә, офыкларга ышадыр хатлар. Йөрәктән йөрәккә күперләр тезелә, онытыла ерак аралар. Алышы сәгатен якын әйтеп төселә, офыкларга ышадыр хатлар. Хат язып җибәрем, ак шишкан җиргә, җибәрем дә көтәм җаваплар. Синдә йөрәгемне мәхәббәт хәбәрен, көтәсеңне санап минутлар. Йөрәктән йөрәккә күперләр тезелә, онытыла ерак аралар. Алышы сәгатен якын әйтеп төселә, офыкларга ышадыр хатлар. Яшь башкаручы Лилия Хаснова дуслары белән ял итәргә ярата. Ә ул ял Будапешттамы, Мамадыштамы, аңа барыбер. Җырчы кыз чит илләрдә булмаган рәтенә керә. Ә кая барырга теләр идең соравына ул Вьетнам, Берләшкән Гарәп Әмирлекләре, Израиль, Франция дип җавап бирде. Лилия, без сиңа әлегә хит-парадның 11-нче урынын гына тәкъдим итә алабыз. Мәхәббәтнең үзе кайчагында, тулы бәхетеннән нур чәчә. Яраттым дип тапкан тиң ярына, күзләр аша йөрәгем дәшә. Мәхәббәтнең күзе якты булып, шын кисләргә бары юл тапсын. Бер ишетеп йөрәк үз авазын, яраттырсын, үзе яратып.
Хит-парадның беренче унлыгын башлап җибәрүче Ленар Яшинның да гомумән дә чит илләрдә булганы юк икән. Ленар чит илләргә бару турында, аларны күрү, диңгез буенда кызыну турында гомумән уйламый да, хыялланмый да. Аны кичкенә вакытында әнисе төрле санаторийларга йөртә торган булган. Алар әнисе белән Татарстанның барлык санаторийларын йөреп чыкканнар. Шуңа күрә дә Ленар өчен сыйфатлы иң яхшы ял ул үзебезнең дәва бирә торган санаторийлар. Ленар үзебезнең санаторийларны сайлый, ә без Ленарның җырын тыңлыйбыз. Хит-парадның беренче унлыгы. Язмышыма рәхмәт укыйм, очратканга сине юлымда. Бәхетемне читтән эзләмәдем, ул бит минем кулымда. Рәхмәтлемен сиңа матурыма, миңа булган җылы карашына. Яктырыплар китә дөньялары, булсаң әгәр яннарымда. Рәхмәтлемен сиңа матурыма, миңа булган җылы карашына. Яктырыплар китә дөньялары, булсаң әгәр яннарымда. Бәхетлемен синең янда, елмаюлы җавап тыйганга. Ушка сыяр койнар йөрәгеңә, күпме караш назар сыйганга. Рәхмәтлемен сиңа матурыма, миңа булган җылы карашына. Яктырыплар китә дөньялары, булсаң әгәр яннарымда. Рәхмәтлемен сиңа Шундый әйтем бар. Җырын тыңлап каршы алалар, клипын карап озаталар. Клипның сыйфатыннан тамашачы синең иҗатыңны бәяли. Хәзер клипны һәркем төшерә, ә яхшы клипны бары тик үз эшенең осталары гына. Иҗатыңны теләсә кемгә ышанма, сыйфатка өстенлек бир. TMTV Production'ны сайла. Татар шоу-бизнесының әйдәп баручы командасы сиңа менә дигән клип төшерергә риза. Тамашачыны үзеңә гашыйк ит. Бары тик профессионаллар белән эшлә. TMTV Production'ны сайла. Син бит җырчы, син бит йолдыз. Хит-парадның 9-нчы позициясын алып торучы яшь кенә башкаручы Дамир Зиннатуллинның да чит илгә чыкканы юк икән. Быел исә ул җәй айларында Крымга барырга планлаштыра. Бөтен нәрсәне онытып, эшләрне читкә куеп, рәхәтләнеп ял итәргә тели ул. Әлеге ял транспорты буларак ул автостопны сайламакчы. Комфорт зонасыннан чыгып, ял итү, кайдыр бару ничегрәк икәнен тоеп карарга тели ул. Юл кырыенда кул күтәреп машина туктатып торучы Дамирны күрсәгез, зинһар утыртмыйча китмәгез. Дамирның йөзен һәм җырын әйдәгез хәзер үк искә төшерик. Хисләремә ялкын салып, ник урладым карашымны, елмаерга сәбәп табып, сөендердең син таңкышын. Көтмәгәндән акыш көнде үтеп кердең җаныма, уйларымны әсир иттең. Күңелем сиңа ашкына сагынамын, таң йолдызым, синсез каламын ялгызым. Онытылам яннарыңда, дәва бирче җаннарыма. Канатланып очып барам, синсез бәхетемне тапмам. Караңгыда якты эзем, миннән сиңа юллар салган.
Алдый алмам сандугашы Күңелемә юл ачтың Эзлим сине кыйгаш кашын Елмайдың да миннән каштың Сагынамын таң йылдызым Синсез каламын ялгызым Онытылам яннарымда Дәва бирче жаннарыма Җырчылар арасыннан Индивада юл кырыенда рюкзак асып, машина тотып торырга бик тә мөмкин. Чөнки автостоп, кыргы ял, тропик климат, Азия илләре дигән сүзләрне әйтү генә дә җырчының күңеленә ниндидер рәхәтлек өсти икән. Моңарчы Һиндстан һәм Таиландта булып кайткан Индиваның чираттагы барырга теләгән пункты ул Америка Кушма Штатлары. Арендага машина алып, Америка шәһәрләре буенча үзе йөрергә хыяллана ул. Хыял дигәндә сез беләсезме? Индива элек стюардесса булырга теләгән. Шуңа күрә дә җырчы кыз самолетта очарга бик тә ярата. Индива, син әлегә очма. Очма, син безгә җырла. Әтиләр еламый диләр, килешмим бу сүз белән. Әтиемнең күңеленең нечкәлеген мин беләм. Әтиләр хиссез ул диләр, нишләп хиссез буласынар аларның даирәгенә инсаф хискә урын бар. Әтиләр көчле зат диләр, ышану кыен моңа. Әлидән дә алданрак әтинең күңеле тола. Әтиләр хиссез ул диләр, нишләп хиссез буласынар аларның даирәгенә инсаф хискә урын бар. Популярлар исемлегендә кыю кызлар төркеме дә бар. Рузилә белән Ленара гастрольләр белән Россия, Украина, Казахстанны йөреп чыкканнар. Кызлар шулай ук Төркиядә дә ял иткән. Һәм шуның белән шул. Кыю кызлар булган илләр исемлеге шуның белән тамам. Ләкин бит әле хыял һәм планнар дигән төшенчә бар. Кызларның хыялы Франция, Парижга бару, Лазурный берегтә ял итү. Әнәрсә, теләк булса, барысы да була. Менә әйтегез әле миңа, кайсыгыз кыю кызларны хит-парадта күрергә теләде, хыялланды? Тыңлыйбыз, карыйбыз. Алар биредә. Бала чакта яртында үсәндер иде балам. Күзләре җиткән саен шушы баланы искә алам. Бакчаларга йөреп чыгам, әнкәй җыядыр балам. Әше дияткән улыннан балам абам. Бакчаларга йөреп чыгам, әнкәй җыядыр балам. Әше дияткән улыннан балам абам. Күзләре җиткәч тәлгәш кызарып пешкән балам. Хатирәләре булып балам, балачак ярында калган. Бакчаларга йөреп чыгам, әнкәй җыядыр балам. Әше дияткән улыннан балам абам. Бакчаларга йөреп чыгам,
Хит-парадның 6-нчы урынын алып торучы Гөлназ Халикова үзенең Европа илләрендә булып кайтуы хакында сөйләде. Франция, Италия, Германия, Люксембург, Нидерландка да барганы бар аны. Кичкенә вакытында җырчы өчен каядыр чит илдә сәяхәт итүнеңдер бер зур хыял булып тоелган булса, хәзер моның өчен барлык мөмкинлекләрем дә бар дип сөйли ул. Инде сөйләвеннән җырына күчик. 6-нчы позиция. Очраштырды безне салкын кышлар, айырмасын иде ямлы язлар, назласын әле җылы җәйләр, сакласын безне сары күзләр. Син бит минем тутты кышым, кабызыкчы сөютән. Кулларыңны бир кулыма да, ышык әле бергә кышым. Син бит минем тутты кышым, кабызыкчы сөютән. Кулларыңны бир кулыма да, ышык әле бергә кышым. Мин теләдем сине очратырга, мин теләдем сине күрергә, теләгәннәр чын аша икән, мин телимен сине сөяргә. Син бит минем тутты кышым, кабызыкчы сөютән. Кулларыңны бир кулыма да, ышык әле бергә кышым. Хит-парадның беренче бишлеген Ландыш Нигъмәтҗанова башлап җибәрә. Ландыш булган бөтен илләр исемлеген санап тору артыкка китәр. Шуңа күрә берничәсен генә атыйм. Ул Испания, Америка Кушма Штатлары, Франция һәм Төркия. Ландыш актив туристлар рәтенә керә. Ул экскурсияләргә йөрергә ярата һәм беркайчан да кымлыкта кызынып ятмый икән. Шулай ук Ландыш менә бу илгә барыр идем, менә шуны күрер идем дип хыялланып ятучылар рәтенә дә керми. Тели икән, ул бара. Гомумән Ландыш бөтен мәсьәләдә дә шундый ук конкрет, тиз, җитез һәм булдыклы. Хит-парадның беренче бишлеген нәкъ шундый Ландыш башлап җибәрер. Иркәм йөргән серле бакчаларда, кызыл чәчәк алып кулыма, мәхәббәткә юрап тажын үзәм, сибә киләм аны юлына, ярата, яратмый, ярата, яратмый. Юк бу чәчәк дөрес аңлатмый, мөмкин түгел, иркәм яратмый, ярата, яратмый, ярата, яратмый. Юк бу чәчәк дөрес аңлатмый, мөмкин түгел, иркәм яратмый. Беләм инде, сөя бит ул мине, тик нигәдер йөрәк аңламый. Кулларына кызыл чәчәк алда, тагын бер кат сынап карада, яратмый, ярата, яратмый, ярата. Менә монысы дөрес аңлата, йөрәк сагышларын тарата, яратмый, ярата, яратмый, ярата. Менә монысы дөрес аңлата, йөрәк сагышларын тарата. Рамил Закиров исемле җырчы егетнең дә кайсы илләрдә булганлыгын санап китик. Ул Германия, Америка Кушма Штатлары, Чехия, Төркия, Украина. Барысы арасыннан иң истә калганы, иң ошаганы Америка Кушма Штатлары булган. Рамилнең планнарында әле бик күп илләрне күреп, дөньяның төрле почмакларында булып кайту. Нәрсә дип әйтим? Рамилнең теләкләре Худайның амин дигән вакытына туры килсен. Ә без Закировны 4-нче позициядә ишеттербез. Haksızlık белән килеш
Тырышмам авырлыкка бирешмәм. Сиңа булган хис турында башкаларга сирешмәм. Аңлыйсың микән син шуны хисләрем чын икәнен? Соргып беттем, көттем, очрашулар җиткәнен. Тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Сөйләр идем серләремне күңелдәге булганын. Белсәң иде йөрәгемнең нинди хискә тулганын. Син диеп ата таңнарым, син дип килә язларым. Белсәң иде шул сүзләрдә күпме сөю наз барын. Тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Без бу татар эстрадасы белән Сейшел, Доминикана, Ницага кадәр үк барып җитә алмабыз ахрысы. Хит-парадтагы чираттагы башкаручы Алина Әхмәтшинның барган иң ерак ноктасы Чехия булган. Ул аның турында әле дә бик яратып искә ала. Ә инде ел сайын Алина үзебездә Россиядә Кара диңгез яры буенда ял итә икән. Ләкин киләчәктә аның планнарында Кызыл диңгез, Урта диңгезгә дә барып кайту. Алина җыена торсын, ә без аның хит-парадтагы җырына тукталыйк. Ике авыл арасы, җилдерә ат чанасы. Ике авыл арасы да яшьлек картлык арасы. Күңел гөл яшьлекләрдәй, уйлар тиле җилләрдәй. Яшьлек чакта йөрдек бездә булып әллә кемнәрдәй. Яшьлек үтеп бетмәгән, картлык килеп җитмәгән. Димәк әле безнең янар көннәребез үтмәгән. Тиле яшьлек җилләрдәй, тиле күңелләребез. Яшьлек картлык арасында бәхетле көннәребез. Акылы дәртедә түгел, һаман яшьлектә күңел. Күзләр бар, күзләр атарга, ярлар бар, яратырга. Без тилереп караганда, ярлар тилмереп карый. Ярлар белән яшьлек кала, ниндидер вакыт җаный. Яшьлек үтеп бетмәгән, картлык килеп җитмәгән. Димәк әле безнең янар көннәребез үтмәгән. Тиле яшьлек җилләрдәй, тиле күңелләребез. Яшьлек картлык арасында бәхетле көннәребез. Әкренләп музыкаль койма хит-парадының беренче урынына якынлашабыз. Хит-парадның икенче позициясендә безне Илдар Әхмәтов каршы ала. Илдарның кайсы илләрдә ял иткәне бар дип уйлыйсыз? Бер кая да ял итмәгән. Аның чит илләрдә гомумән дә булганы юк. Ә беләсезме нигә? Чөнки баштарак, яшь вакытында кайдыр барырга акчасы булмаган. Ә хәзер ул самолеттан курка. Самолетлар шартлап төшеп тора. Техника ышанычсызга әйләнде. Бер кая да бармыйм дип фикер йөртә Илдар Әхмәтов. Шуңа күрә дә Тукай районы, Буйырган авылы, Газиз балаңны, Илдарыңны җәй айларында каршы алырга әзер бул. Ә без сүзне Илдар Әхмәтовның үзенә бирәбез. Икенче урын. Гомерләр йомгагы сүтелә, көннәр арты көннәр үтелә. Яшәвем мәгънәсе серләре, йөземнән нур булып бөркелә. Җилләрдә исми шул кирегә, кайтмыйлар яшьлекнең еллары. Бик
Big җитез йөгерә, тәгәри гомерем йомгагы. Җилләрдә исме шул кирегән, кайтмыйлар яшьлекнең еллары. Бик җитез йөгерә, тәгәри гомерем йомгагы. Тоярга җирана сулышын, бирерләр гомерләр тик азга. Мизгел кебек кенә вакытны туктатасы иде беразга. Җилләрдә исме шул кирегән, кайтмыйлар яшьлекнең еллары. Бик җитез йөгерә, тәгәри гомерем йомгагы. Хит-парадның бірінші орыны. Bu adnada популяр җырчы булып Алинә Даутова танылды. Алинә кызынырга яратучан җырчы. Шуңа күрә дә ул кумлыкта диңгез буенда ятып үтә торган пассив ял яклы. Әле менә узган елда да ул Төркиядә ял итеп кайткан. Һәм моның белән бик канәгать. Кирәкмисең дисең дип җырлар ул хит-парадта. Беренче урын аныкы. Җиңүе белән. Бәхетемә түгел, үкенергә икәне бирелгән. Йөрәккәем сискәнепләр китә, кирәкмисең дигән сүзеңнән. Кирәкмисең дисең, кирәкмисең, кирәкмәвем беләм үземдә. Теге йөрәкне Кирәтимесең, синнән башка яши белергә. Кирәкмисең дисең, кирәкмисең, кирәкмәвем беләм үземдә. Теге йөрәкне ничек кирәтимесең, синнән башка яши белергә. Теге йөрәкне ничек кирәтимесең. Гомер буе сөйгән йөрәк бит ул, изгелгә дә тыныгып белмәде. Бары сине генә сөйде, аңлар микән симә дигәнне. Кирәкмисең дисең, кирәкмисең, кирәкмәвем беләм үземдә. Теге йөрәкне ничек кирәтимесең, синнән башка яши белергә. Кирәкмисең дисең, кирәкмисең, кирәкмәвем беләм үземдә. Теге йөрәкне ничек кирәтимесең, синнән башка яши белергә. Теге йөрәкне ничек кирәтимесең. Танылган язучы классик Иван Алексеевич Бунин сүзләренчә кешене 3 нәрсә бәхетле итә ала. Ул мәхәббәт, яраткан эше һәм сәяхәт итү мөмкинлеге. Бу 3 нәрсә һәрберебездә булсын иде. Мин Гөлназ Сәфәрова сезнең белән сау булашам. Бу музыкаль койма хит-парады булды.